Буа мәдрәсәсе Татарстан Республикасының иң борынгы дини уку йортларының берсе. Ул Буа шәһәрендә 1805 елда ачылган. Революцияга кадәр Нурия исеме белән билгеле. Мәдрәсә Совет чорына кадәр эшчәнлеге дәвамында Иделнең тау ягында иң яхшы уку йортларының берсе һәм ислам динен тарату үзәге булып тора. Анда Буа өязенең булачак дин әһелләре генә түгел, илнең ерак өлкәләреннән дә шәкертләр килеп, төпле дини белем ала. Ул Буа тарихында үзенең тирән изен калдыра. Бирдә татар халкының күп кенә танылган мәгариф һәм фән эшлекләре, дин әһелләре укып чыккан һәм ул мәдрәсә 1919 елга кадәр хезмәт иткән. Мәдрәсәнең беренче җитәкчеләреннән булып 19 гасыр башында Габделвахид хәзрәт бине Габдрахман әл-Буави, аңардан соң Габдрахман хәзрәт бине Кылый әл-Буави торалар. 1852 елдан башлап уку йортын ахун Дәмулла Габден-Насир хәзрәт Әминов җитәкли. Аның тырышлыгы белән Буа мәдрәсәсе даны тирә-якларга тарала башлый. Ул тау ягындагы иң зур уку йортларының берсенә әверелә. Нурия мәдрәсәсенең чәчәк ату еллары 19 гасыр ахырына 20 гасыр башына туры килә. Ул вакытта аның җитәкчесе, мөдәррисе булып ахун Дәмулла Нургали хәзрәт Хәсәнов була. Үз эшчәнлеге елларында Нургали хәзрәт аң белем, әдәп, әхлак таратуга, мәдрәсәнең эшчәнлеген югары дәрәҗәгә ирештерү өчен күп хезмәт куя. 1912 елны Буа мәдрәсәсендә 12 укытучы 300-дән артык шәкерткә дини гыйлем бирә. Буа мәдрәсәсе революция кадәр кадими мәдрәсәләрдән санала. Биредә күп кенә дини фәннәр укытыла. Дөньяви фәннәрдән араб теле, математика, география, тарих кебек фәннәр өйрәтелә. Буа мәдрәсәсендә ул вакытта Буа өязенең булачак дин әһелләрен генә түгел, илнең ерак өлкәләреннән, мәсәлән, хәтта Әстерхан губернасыннан шәкертләр килеп тирән дини белем ала. Укучыларның булай агылышып киңәйтелгән укыту программалары һәм мәдрәсәнең элеккегедән килгән даны белән аңлатыла. Мәдрәсә өездәге керәшен татарларын исламга кайтаруда һәм җирле чуаш халкын исламлаштыруда мөһим роль уйный. Мәдрәсәне тәмамлаучыларга махсус таныклык тапшырылган. Шул таныклык белән Уфадагы Оренбург мөселманнар дини идарәсенә барып, уңышлы имтихан биргән очракта указлы мулла булып эшли алганнар. Буаның Нурия мәдрәсәсендә татарның күп кенә танылган дин әһелләре, мәдәният, мәгариф һәм фән эшлеклеләре укый. Булар арасында Зариф Бәшири, Шакир Мөхәммәдов, Камериддин Салихов, Гомәр Тулымбай, Бакый Халидов, Габдрахман Тахирҗанов, бер туган Ибраһим һәм Касым Биккуловлар, Фатих Муртазин, Шиһабеддин Әхмәров. Алар арасында шулай ук тарихчы, галим, педагог, татарның күренекле җәмәгать һәм дин эшлеклесе Хади Атласи да бар. Соңрак Хади Атласи әлеге мәдрәсәдә 1898 елдан 1903 елга кадәр үзе дә тарих фәне укыта. Монда ул мәдрәсәнең традицион кадими укыту системасын үзгәртергә тырыша һәм беренче фәнни популяр хезмәтләрен яза. Гыйльме хәят, астрономия фәне һәм тарихы табигый, табигать гыйлеме тарихы. Хакимияткә большевиклар килгәч, Совет хөкүмәте 1920-1930 еллар дәвамында сәяси, икътисади, хукукый, административ юллар белән илдә дин әһелләрен юкка чыгаруга һәм мәчет мәдрәсәләрен ябуга ирешә. Буа мәдрәсәсе дә дәүләт кулына күчеп, Совет уку йортына әйләндерелә. Дин укыту адым-адым тыела бара. Шулай да 1929 елга кадәр дин дәресләренең мәдрәсәнең мәчетендә чикләнгән рәвештә укытылуы дәвам итә. 1930 елның 1 гыйнварында Буа мөселманнарының күп санлы каршылыгына карамастан мәдрәсәнең мәчете дә ябыла. Манарасын кисү белән ул да гади совет мәктәбенә әйләндерелә. Шуны әйтергә кирәк, Татарстанның Идел аръягы зонасында бер генә дә гамәлдә эшләгән мәчет булмый. Мөселманнар дини гыйбадәтләрне үтәү өчен яшерен рәвештә билгеле бер өйләрдә, зираттарда җыелырга мәҗбүр була. Мәсәлән, бу йорт совет чорында гыйбадәтханә булып торган йортларның берсе. Буа мөселманнары мәдрәсә биналарын мәчетне кайтару артыннан күп тапкыр йөрсәләр дә, совет чорында уңышка ирешә алмыйлар. Бары тик 1996 елны Мөлеков Габделмалик Гариф улының зур тырышлыгы белән Буа мәдрәсәсе биналары һәм аның мәчете кире мөселманнарга кайтарыла. Тимбез юлдаш эди Малик абый. Миңа тиш сөйлей. Нанымды әтиди тиштә кирде ди. Жаншық біле ақша бере, мәсіз сол деп етеді. Мен нешік мәсіз саламын деді. Сың метем сыңа. Аллах тәлі ішкертейін метем Аллах'a. Мәне шай жеріп, онда бейті дүзің білесің, ескі мәсілерге тұтырғанлар тіге. Селхостихны әлі мәрсе нелер, 5 ескі мәсілер шиіз тарттырып, мәне шай тұрып бек тұрыштайынды. Келелер бәйленелер абыға.
Korkmayayım sizden deyim. Men 14 yaşında tankaga karşı turgan deyim. Salabız meşit mında baribir Alloh aşkına meni nasip buldu beyt. Meni kadar medresesi de var. Meşit de var meni elhamdülillah. Şakirtler okuyayım meni zor şatlık beyt. Canın tem berip jirdi indi Alloh aşkına. Malik babayның endi менә шул әле ул вакытта аның исеме дә юк, бер нәрсә юк, ул тырышып җирдә ачу мәсьәләсендә. Ачу мәсьәләсе. Авырлык белән дә булды, каршылыклар да булды инде анда. Каршылыклар байтак булдылар инде. Аларны җиңеп, шулай иттереп, рөхсәт алып, ondan soң инде шул төзелешкә тотынды инде. Габделмәлик хәзрәт тырышлыгы белән Буа мәдрәсәсе яңадан үз эшен 1997 елның 1 октябрендә үзенең тарихи биналарында рәсми рәвештә башлап җибәрә. Аның беренче ректоры итеп Мөлеков Әнсәр Куддус улы билгеләнә. Мәдрәсә эшчәнлеге башланган көннән үк барлык белем бирү таләпләренә туры килгән яңа мәдрәсә бинасы төзү күздә тотыла. 1999 елның январында Габделмәлик хәзрәт Мөлеков изге эшендә һәрвакыт терәк һәм ярдәмче булган кызы Әлфия Амишева белән мәсьәләне күтәреп чыгалар. Кирәкле документларны әзерлиләр. Диния нәзарәте һәм җирле хакимият ярдәмендә мәдрәсәнең яңа бинасын төзү мәсьәләсе хәл ителә. Аны иске мәчет бинасы урынында төзү турында карар кылына. Татарстан диния нәзарәте акча мәсьәләсен хәл итә. Яңа мәдрәсә бинасын төзү эшләре 3 ел дәвам итә һәм 2002 елның 2 сентябрендә яңа мәдрәсә бинасын тантаналы ачу була. Яңа уку елы мәгариф эшчәнлегенең барлык таләпләренә туры килгән яңа мәдрәсә бинасында башлана. Яңа бина 2 катлы мәчеттән һәм подвал бүлмәләре белән шулай ук 2 катлы мәдрәсәдән тора. Бинаның төньяк өлешендә җирдәге фундаментка таянып 3 яруслы 27 метрлы түгәрәк манара күтәрелә. Бүгенге көндә Буа мәдрәсәсе үз эшчәнлеген уңышлы дәвам итә. Инде 1997 елдан бирле көндезге бүлектә 14, кичке бүлектә 6 чыгарылыш оештырылган. Мәдрәсәнең төп максаты төрле яшьтәгеләргә дини белем бирү, җәмгыятебезгә кирәкле әхлаклы, белемле яшь буын тәрбияләү. Дини һәм дини булмаган оешмалар өчен квалификацияле белгечләр әзерләү. Мәдрәсә Татарстан Республикасы Мәгариф министрлыгының лицензиясе нигезендә эшли. Укытулар Татарстан мөселманнары диния нәзарәтенең әзерләнгән уку стандартлары нигезендә 4 юнәлештә алып барыла. Көндезге бүлеккә 9-10, 11 сыйныфны тәмамлаган егетләр алына. Алар 2 сменада укый. Уку түләүсез 3 ел дәвам итә. Тәмамлаучыларга имам-хатиб, ислам дине фәннәре һәм гарәп теле укытучысы белгечлеге буенча диплом бирелә. 2008 елны ачылган кичке бүлеккә барлык теләүчеләр кабул ителә. Биредә ислам дине нигезләре, гарәп теле, әхлак укытыла. Укулар 1 октябрьдән май аена кадәр шимбә, якшәмбе көннәрендә төштән соң алып барыла. Читтән торып уку бүлегенә шулай ук барлык теләүчеләр кабул ителә. Укулар кышкы һәм язгы сессияләрдә алып барыла. Уку вакыты 4 ел. Әлеге бүлекләрне тәмамлаучыларга имам-хатиб, ислам дине фәннәре укытучысы, хатын-кызларга исә ислам нигезләре укытучысы белгечлеге буенча диплом бирелә. 4-нче юнәлеш мәчет каршындагы дини курслар. Монда дини белемен арттырырга, Коръәнне тирәнрәк үзләштерүчеләр атнага берничә тапкыр йөри. Бүгенге көндә мәдрәсәдә укыту эшчәнлеген 8 укытучы алып бара. Безнең Аллага шөкер кичке бүлектәге күбесе укыган шәкертләребез, алар инде бүгенге көндә авылларында имам вазифаларын башкаралар, муазин вазифаларын башкаралар һәм укытучылар. Хәтта үзләре укытып биргән укытучылар да инде гыйлемнәрен арттырыр өчен килеп безнең мәдрәсәдән алар гыйлемнәр алалар инде, истәмә гыйлемнәр алып тагын укыйлар. Шимбә, якшәмбе көннәрендә бик тулы Коръән хафизлар курслары бар, балалар өчен менә оештырылды хәзер. Бу шәһәр мәдрәсә бинасында лагерьлар бик матур эшләп килде. Менә Рамазан аенда шул курслар инде, лагерьлар балаларыбызга әти-әниләр бик рәхмәтле. Аллаһу акбар. Мәдрәсәдә уку, яшәү һәм ял итү өчен бөтен шартлар тудырылган. Бөтен намазларны шәкертләр һәм укытучылар бергә кыла. Намаздан соң инде шулай ук бергә мәдрәсәнең ашханәсендә тукланырга була. Иганәчеләр ярдәмендә ашау-эчү бушлай. Уку йортында физик яктан чыныгу өчен дә шартлар тудырылган. Мәдрәсәнең спортзалында шәкертләр буш вакытларында өстәл теннисы уйный ала һәм тренажерларда төрле күнегүләр белән шөгыльләнә. Моннан тыш мәдрәсәдә һәр даим дини бәйрәмнәр, дини белемне күтәрү курслары, балалар өчен дини лагерьлар, бәйгеләр үткәрелә. Алланың рәхмәте белән хәзерге Татарстаныбызда 9 мәдрәсә бар һәм иң тарихка бай, иң данлыклы мәдрәсә ул Буа мәдрәсәсе. Һәм хәзерге көндә алар эшен бик матур итеп алып баралар. Тарихта да
эшләре бик күп эшләнгән иде. Аллаһ Тәала киләчәктә дә аларга тан күбрәк итеп эшләрен күрсәтеп, шәкертләрен укытырга насыйп итсен иде. Бу елларда мәдрәсәдә укучылар арасында Мөнир Минибаев, Волгоград өлкәсенең имам ахуны, Мөслим Кәримов, Буа шәһәренең 5-нче мәхәллә мәчете имамы, мәдрәсә мөгаллиме, Фәрит Ибраһимов, Сызран шәһәренең Озан мәчете имамы, Султан Мурадимов, Казан шәһәренең Рамазан мәчете имамы, Рәшид Маликов, Буа мәдрәсәсе директоры, Фәннур Зайнуллин, Казанның Фатиха мәчете имамы, һәм Раил Сабитов, Кама тамагы поселогы имамы. Буа мәдрәсәсе минем күңелемдә якты уйлар, якты фикерләр буларак истә калган. Буа мәдрәсәсе миңа төпле белемнәр бирде. Инде мәдрәсәне тәмамлап, Россия Ислам университетына кергәчтен дә миңа төпле белем алу сәбәпле бу университетта укуда җиңел булды. Инде мәдрәсәдәге гыйлемнәрем миңа тормышымны дәвам иткәндә дә ярдәм итте. Буа мәдрәсәсендә уккан чорларда мин якын дусларымны очраттым. Хәзерге көндә дә очрашабыз. Шушы якты истәлекләребезне уртаклашып утырабыз. Буа мәдрәсәсе коллективы киләчәккә зур өметләр белән яши. Эшчәнлеген киңәйтү максатында яңа мәдрәсә бинасы төзү планлаштырыла. Шулай ук мәдрәсә комплексында сакланып калган, революциягә кадәр салынган 2 тарихи бинаны реставрацияләү күздә тотыла. Татар мәдрәсәләре 17-18 гасырда алар нинди дә булса зур шәһәрләрдә түгел, әнә менә кичкенә шәһәрләрдә, авылларда барлыкка килә башлаганнар. Буа мәдрәсәсе дә ул татар мәдәнияте өчен бик әһәмиятле мәдрәсә, чөнки инде моннан 210 ел элек барлыкка килеп, һәм инде 2 гасыр дәвамында кадрлар әзерләүгә үзенең эшен керткән мәдрәсә. Һичшиксез ул бүген көндә аны торгызу, аны яңадан эшләтеп җибәрү, һәм ул традицияларны саклау, һәм инде аның җирлегендә менә яңа мәдрәсә булдыру, ул бүгенге көндә бик мөһим. Бүгенге көндә Буа мәдрәсәсе үзенең тарихи нигезенә таянып, татар милләтенең чын дини үзәкләренең берсе дигән исемен, данын кайтарып бара. Киләчәктә дә Буа мәдрәсәсе Аллаһ юлында милләтебезгә хезмәт итсен диеп, мөселманнар Худайдан ярдәм сорыйлар.